Аны ни өчен кулинария сәнгатен тиешле дәрәҗәдә бәяләп бетерә алмыйлар. Чөнки нәтиҗәсе бик тиз юкка чыга. Сәлам дуслар, TMTV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм без дә тапшыруыбыз кысаларында әзерләнгән бер генә ризыкны да әрәм итми юкка чыгарып барабыз. Ләкин ризыкны юкка чыгарыр өчен аны бит әле башта әзерләргә кирәк. Һәм инде рөхсәт итегез бүгенге пешекчеләребез, уңган хуҗабикәләр, аш-су осталары белән сезне таныштырып китергә. Популяр җырчыларыбыз, Татарстанның атказанган артисты Айгөл Бариева һәм Люция Бусина. Әдәттә монда кул чабалар, бер-берегезгә кул чапсагыз да булыр. Сәлам кызлар. Сәлам. Ниләр белән килдегез? Күреп торам, кызлар буш кул белән килмәгәнсез, нәрсәдер алып килгәнсез, Люциянеке күбрәк. Нәрсә бу? Менә төне буе сиңа гөмбә пешердем. Йокламыйча. Люция, гөмбәне пешермиләр хәзерге чорда дип әйтик. Көз көне аны җыялар. Мин пешердем бүген. Шулай рәхмәт, яме рәхмәт. Кичә пешердем. Бергәләп Бусы инде әнием, җаныемның аерткан балы. Үзебезнеке Лениногорск районының Урдалы авылыннан. Урдалы авылына кайнар сәлам, әнигә рәхмәт. Әйе, әнигә рәхмәт. Так. Бусы инде менә синең шикелле сайрап торучы кош. Лениногорск кыша. Әйе. Яисә монысы пышалыннанмы? Бусы Казанныкы, Казанныкы. Рәхмәт. Ай, ничек Субханалла. Шундый матур бүләкләр. Я, Айгөл. Югалып калдым. Минем инде бик скромный гына бүләгем, ләкин бик кирәкле. Сез монда көн сайын менә шундый матур студиябызда көннәрегезне үткәрәсез һәм җыклап китмәс өчен иртән торасыз съемкага. Менә шундый бодрящий кофе бүләкләсем кирәк. Айгөл, бик кирәкле. Бер шулай. Кызлар, рәхмәт күчтән эшләрегез өчен. Инде булай булгач, тәмле көрәшебезне башлыйбыз. Я, кызлар, тапшыруның шартын беләсез, беренче килүгез түгел, шуңа күрә озак аңлатасы юк, бирелгән. Менә бу тавыктан, яшелчәләрдән, ниндер җимешләрдән, суган, монда, бик күп монда ой, нәрсә. Шулардан нәрсәдер кайнар аш әзерлисез һәм берәр төрле салат. Әйдәгез, кем башлый? Кем әйтә? Нәрсә әзерләү? Так. Айгөл. Иң беренче мин тавыкны алам. Юк, син аңлат дип, син аңлат башта кыскача гына. Мин ике төрле ризык әзерләргә булдым. Берсе салат була инде. Һәм инде берсе кайнар ризык булачак. Гадәттә мин үзем артист кеше булгач, өйдә бит инде безнең бик әз вакыт гастрольдән кайтканда тиз пешерә торган ризыкларны яратам. Зок пешерми торган бик легкий, удобный гына, җиңелчә генә. Әйе, шуңа күрә бүген дә мин сезгә нәкъ шундый ризыкны тәкъдим итермен. Мин эшне башлый торам. Юк, син тавыктан кайнар ризык әйме? Тавыктан ярты өлешеннән кайнар ризык әзерләйбез, яртысын салатка бирәбез. Салат шулай тавыклы булачак инде синең. Әйе. Синең Люция? Минем тавыктан кайнар аш булачак. Мин ашны бик яратам. Второйга караганда кабачки белән һәм фасоль белән аш булачак, тавык ашы. Һәм салат булачак, тәмле салаты булачак. Тәмле дип аталачак. Әйе, тәмле дип аталачак. Тәмле көрәштә тәмле салат. Әйе, аннары йогурттан һәм грейпфруттан бер десерт әзерләрбез. Десерт. Яхшы. Әйдәгез. Алайса сезгә уңышлар теләп калам. Миңа кастрюль кирәк булачак. Бу тавык куябыз әле инде. Тавыкны суга. Миңа тоже бер кастрюль кирәк булачак. Күреп торасыз. Бу кастрюль һәм гомумән сез бүген кыздырасы табалар. Алар барса безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлы өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез дуслар интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Тапшырыбызның спонсоры Кукмара заводына чиксез рәхмәтләребезне белгертәбез. Яны Люциянең тавыгы инде утта, синең тавык. Миңа кастрюль кирәк. Тапшырыбызның спонсоры кастрюлен берсегезнеке кара, берегезнеке аклачак. Һәм әйтеп китим, менә мин күргәнчә тавыкның бер өлешен инде турап куйдым. Бу безнең кайнар ризык өчен була. Инде менә бер өлешен салат өчен. Хәзер инде без аны пешерергә куябыз. Бу безгә моның ак ите кирәк булачак. Әйе, ак ите кирәк булачак. Я. Һәм Булат, миңа тагын таба кирәк булачак хәзер.
Миңа да кирәк булачак. Так. Бу шулай безнең Кукмара табалардыр инде. Әлбәттә. Аны беләсеңме, астында фирманың логотипы бар, Кукмара дигән. Сымханалла, минем Менә ялган таба алмас өчен шулай карап алырга Минем кирәк. өйдә бер табам шундый бар, мин гел анда пешерәм. Ие, миндә. Һәм Әйбәт. Бик рәхәт, бик рәхәт. үсемлек майяме? Бу Әйдә без пешерәбез, яңа таба якынрак булсын. именно куштыңмы? Куш. Юк, менә бу кушла. Кызлар, сөйләгез, нинди яңалыклар бар, нинди яңалыклар белән килдегез? Менә җәй айлары ничек узды, ничә банка компот анда яптыгыз, ничә банка кайнатма. Инстаграмны карамыйсың, что ли? Синең карадым, синең иде ул анда күпме генә Шуңа банка япмагансың син. Юк. Хәзер бөтен кеше бөтен әйберне Инстаграмнан күрә бит. Бөтен яңалыкларны. Мактаны була бит инде. Әй, Аллага шөкер була. Мен шун. Элек менә яхшыдыр күрсәтеп булмыйдыр инде. Әйе. Белми калалар иде. Нинди уңган икәнлеген. Әйтмә инде. Юк, Хәзер менә. Аллага шөкер быел бит җәе аның да бик уңды. Әйбәт. Бөтен әйбергә дә Аллага шөкер, Алланың биргәненә шөкер. Җиләк тә быел бик күп Шия булды. белмәй шуңа барганым юк. Җиләк тә быел бик күп булды. Аллага шөкер, быел менә Ул дигән, уңыш ягыннан зарланырлык түгел. Зарланырлык түгел дип әйтер идек тә. Бәрәңге бик әллә нәрсә булмаган бугай. Узганында Люция килгәни Рөстәм абый Закиров белән бергәләшеп. Менә мондый бәрәңге бүләк иткәннәр иде. Һәм 3 литрлы анда кадәр кыяр ялышмасам шул бит. Ие. Сызланган банк. Быелны шоты бәрәңге алып килмәделәр әле. Да. Һәр хәлдә бәрәңге үстерсәләр дә. Быел бәрәңге булмадымы әллә? Аллага шөкер бик уңды. Аллага Яхшы. шөкер безнеке бик уңды. Уңыш әйбәт. Ие, уңыш әйбәт. Кайбер кешеләрнеке булмаган дип сөйлиләр. Нәгә Ләкин безнең Аллага шөкер Утырткан хәтле алдык дип сөйлиләр кемнәрдер. бик. Капчыкларны хәтерләмим ни хәтле. Аны Рөстәм сөйләп биргән может. Банкалар яптыңмы Айгөл кебек? Аллага шөкер яптым да мин Инстаграмга андый әйберләрне куярга яратмыйм. Ничектер без теге. Тинага. Белмим инде, Безнең тыйнак шикелле булмыйм да. мактамый ул, молодец. Юк, белмим, менә ничектер яратмыйм мин андый. Синеке түгел инде. Пешкән. Каядыр барсак, шунда әзрәк куйгалыйм инде. Болай бик Ну, Бик бит аны- актив Инстаграм кулланучы түгелдер Юк, бәлки. бик Юк, аны бит икенче ягы бар, Булат. Мәсәлән, мин Инстаграмнан үземә бик күп файдалы мәгълүмат алам. Шулай ук уйлыйм, башкалар да, мин мәсәлән рецепт куясың, бик күп сораучылар. Мәгълүмат, әйе, рецепт дигәнче без башка нәрсәгә тукталыйк инде. Мисал кыздым ай кирәк. Айгөл Бариева, рецепты Айгөл Бариева дигән. Яңа рецепт от Айгөл Бариева. Рецепты от Айгөл Бариева дигән яңа аккаунт ачты. Әйе. Анда ул үзенең пешергән һәр ризыгын, менә адым-адым асыл мәсәлән турап куелган һәр адымын төшереп бара. Мәсәлән, анда бер коллаж, 9 фотографиядан, 9 Шырып адымдан кенә барым, бармыйм рецептында язып куям астына. рецептында язып куеп, кемгәдер ярдәм итә, кемгәдер булыша, яңа рецептларга өйрәтә. Шулай бит? Шулай. Бу идея каян килде син менә? Бу идея әлбәттә шулай ук менә мин ризыкларны пешергәндә үземнең битемә куйганда бик күп кеше сорыйдыр рецептын. Һәрберсенә язмас өчен мин инде уңайлы күрдем аерым бер бит ачырга. Һәм беләсеңме, ул аларга гына түгел, минем өчен дә бик уңайлы. Чөнки менә онытыла бит инде ул. Теге дәфтәрдән карап барганчы, анда мин керәм дә, шалт искә төшерәм дә, карыйм да һәм уйлыйм, башкалар өчен дә ул бик уңайлы. Мин үзем дә әйтәм бит, башкалардан менә шулай файдаланырга яратам яңа рецептларны. Башка кешеләрдән карыйсың рецептларны, шулай бит? Әйе. Менә достар, шуңа күрә Ул бик әгәр ачык. кыска кеше кеше икәнсез, саранланмагыз, иренмәгез. Интернет битенә куеп, башкалар белән дә ул рецептларыгыз белән уртаклашыгыз. Яисә безгә язып җибәрегез. Әйе. Без кирәк булса аларны Рецептлар бер кайчан да артык булмый. Чөнки һәрбер хатын-кыз иртәдән аның бер генә уе. Нәрсә бүген пешерергә? ашарга, пешерергә? нәрсә пешерергә бүген. Миллион ел элек тә адәм баласы ашарга пешергән. Әйе. Хәзер дә пешерә. Миллион елдан соң да әле пешерәчәк. Сөйләшкән Һәр арада без инде аңлатыйк, хәзер нәрсә эшләгәнен. Кайнар ризыкка инде хәзер мин башта суган белән сарымсакны кыздырабыз. Хәзер инде кушабыз. Соңга сарымсакны куштыңмы икесен? Куштым бергә, уже кыза инде. Хәзер кишерне шунда истибез. Кемдер әйтә бит, алай кушырга ярамый, алай. Кирәк түгел. Ну бәлки башка ризык эшләгәндә кушарга ярамый. Итәсеңме? Безнеке шыршылый башлады. Сымханалла. Син Айгөлдән бер рецепт карап пешергәнең бармы? Юк, шул мин аның белмәдем дә, менә бүген ишеттем беренче тапкыр. Синең өчен яңалык. Яңалык булды ла миңа. Син әйдә тапшырып беткәч, түзсә кереп пешерә Әйе. яме. Шулай итәсе булыр.
Аны буга Молодец, кирәк Айгөл. мисең нишәдәбез? Ие, булгатсаң. Айсаганың як-ягы. Ярдәм итсәң. Я, синдә нинди яңалыклар бар? Рецепция. Яңалык дип инде концертлар куябыз, җырлыйбыз, яңа җырлар иҗат итәбез. Yo, konsertlar быел инде бергәләшеп куясың. Ие, Аллаһка шөкер, ие. Айрым идек. Дүртәүләшеп куябыз даже. А дүртәле гаилә Дүртәүләшеп, бизнесы. ие, гаилә бизнесы. Бик нык итеп тотындык. Кызыбыз безнең җырлый. Улыбыз саксофонда уйный. Аларның Шулай барлары гаилә бармысыз бик биек? талантлы. Биюче кызыбыз бийдә, җырлый да, үзебез дә биебез. Биючеләр әлбәттә бар Димәк, инде сезнең концертта. труппада 4 кеше, 4-гездә һәрбезгә дә эш Юк, бар. юк, юк. Без алай итеп өйрәнмәгән 4 кеше генә концерт куярга. Біз һәрвакыт кеше күп Yo, бездә. аңлашам, музыкантлардан башка дим инде. Юк, биючеләр дә бар. Биючеләр дә бар. Малайлары Аллаһка шөкер, күп. искиткеч матур саксофонда уйный. Искитмәле. Рәхмәт, Айгөл, рәхмәт. Мин шаккаттым беренче тапкыр күргәч. Теләмәгән бит ул башта уйнарга. Беренче Теләмәгән тапкыр булган. күргәч шаккаттым. Бу айрат турында сүз бар, дуслар. Күнәрме Лютия Мусян улы, Айрат Закиров. Айрат Закиров. Башта футболист булырга хыялланган иде, хәзер инде Бу безнең кыз име? Барып чыкмады әле футболчы. ул хыялыннан кире кайтты, Аллаһка шөкер. Нигә дип? Чөнки бөтен тәне синякта иде. Бер Аякларыннан да бит. Әйе, анда бит бик нык Арада инде. кызы килә. Әйе. Ул бит футболистлар бөтенесе дә теге зур Пәнҗәрәхәт неге бара алмый. Әйе. Зур футболга чыга алмый. Алар бит уйлыйлар, зур футболга чыгабыз дип. Бераз. Зур футболга чыгар өчен аңа бик зур Шабыршакланып тырышлык йөргән. кирәк һәм бик зур блат та кирәктер инде анда. Неужели Рөстәм абыйның балаты юк инде дип? Ха? Блат дип аннары уңганлык та кирәктер инде, әйе, футболистлар бит алар. Ой, шулай инде. Зур Алар. спортка кирип Зур спорт бик авыр инде, авыр. Безнең татар эстрадасы кебек зак сөйләшеп булыр иде. Кыз без бераз нем. Сымит инде айгел. А шулаймы? Хәзер Катып шуны. уйный. Хәзер шуны. Миңа диге кирәк. Диге сезнең Деге булачак, деге юл бар. Я, ну сез молодцы, беләсезме, мин башка кунаклардан чагыштырганда сезне мактап куялам алдан ук. Кемнәрдер эшләгәндә сөйли алмыйлар. Яисә сөйләгәндә эш ямалар. Сез сөйләп тә шул тәйдә Ой, какой әле без эш телефоннан да сөйләшә алабыз. И тагын Вакытта. аяк белән идәндә сөртә алабыз. Хатын кыз Шундый уңган кунаклар, уңган көрәшчеләр килде бүген безнең тәмле көрәшебезгә. Әйдәгез кызлар, безнең көрәшебез дәвам итә. Син менә мин карап торам, бу тавыкны бик тиз Безгә менә табак кирәк булачак. Әйе. Тавыкны инде хәзер тоз белән, борыч белән уап, Духовкага озатабыз. бераз май белән дә итәбез. Нигә син монда гына булгатмыйсың аларны? Юк, анда вакытмыз. Нигә? Ну шулай кирәк, күрерсең хәзер. Тәртибе шундый икән. Хәзер күрерсең. Айгөл. Моны без алабыз газдан хәзер монда күчереп, әйме? Әйе. И җуылган дигене без кушабыз менә шушы Массага. Ну, анда дуслар, сезгә төшерәм көннәр белми, суган, сарымсак, кишер, тозладык, борычладык. задык борычладык табызаны һәм өстенә җуылган диге салдык. Моны хәзер Мин үзем аңлап әйбәтләп бетермәдем әлбәттә. бутыйбыз. Диге пешерелмәгән. Диге пешмәгән. Пешмәгән әйе. Так, ярар дуслар, үзегез аңлыйсыз, күп сүз, шүп сүз диде дә Айгөл. Һәм иң кызыклы моментты күрсәтергә булды. Бу ризык нәрсә дип аталганын үзе дә әйтмәде ул әлбәттә. Без аңа исемен табырбыз тапшыру ахырына хәтле. Так. Ләкин менә хәзер Минем әлеме мишкә ши пешмәгән диге салганнары күргәнем юк. миңа кайнаган Мен монда бүген ни кебек теге сезнең ярдәмче бар бит әле. Ирәнчек бер малай. Аны кухняга алалар да эшкә. Так, моны эшлә, моны ит. Моны карап тор, ташып чыкмасын. Нисегә ярдәм итәмен, яма ачыламаса. Ярый, рәхмәт булат. Әйе, Айгөл, әйдә, синеке менә аңлатып бетермәдең. табага салдык. Өстенә тезеп куябыз хәзер. Менә шушы әзер Тавыкларны, әйе. тавык илешләре. Менә шушылай иттереп матур иттереп. Бу үзенә күрә бер запеканка буламы әллә? Юк, запеканка булмый бу. Бик серләре бүген Айгөл, сезгә аңлатып бетермим. Я, Айгөл, әйдә, алайса без күчегенә эстрадага син. Без тавыкны тезеп куйдык Так. өстенә. Һәм инде хәзер шумыш белән без өстенә салабыз бульон. Әйдә, шулпа салабыз бераз. Шулпа. Әгәр дә шулпагыз булмаса, гади генә
Кайсы да ярый бер. Кайнаган суны салырга була. Просто шулпа белән тәмрәк була инде. Кайнаган кайнар су. Менә хәзер аңладым. Мин әйтәм, дигесе ничек кеше икәнсең моның дип. Кара, шундый да бик җайлы бит бу дуслар, а? Карагыз әле сез. Бу рецептны кем әйтте сиңа Айгөл? Каян күрдең моны? Так, менә без Юк, син тузладың да тавыгыңны эме хәзер шулпа белән юып та төшердең инде. Юк, төшми. Бөтен нәрсә монда уйланылган. Һәм фольга белән капласаң була, ул кайнап торсын. Фольга белән Кем каплыйсың? каплыйбыз һәм духовкага куябыз. А бетте ни эше? Бетте. Лүция, синең хәлләрең ничек? Мин менә кыздырам. Син шыпырт кына. Тавыкның Нәрсә әзерлисең монда? шүбен алдым. Туз салдым. Ашка. Хәзер менә ашның эченә кыздырып фасоль, кабачки, помидор, яшел борчак, кишер, суган, сарымсак кыздырып салачакбыз. Индер монда нәрсә булды әле безнең? Бу мексиканский булай. Мексиканский? Помидор, фасоль булгач инде. Шулай диләр инде. Асорти монда хәзер. Үземчә инде монда мексиканскиймы, мексиканскиймы. Мексиканский винегрет ди. Аллага тапшырып, бисмиллаларыңны әйтеп, духовка эченә тыгады. Әйдә әле. Ничә градуска салабыз? 200 градус. Так. Бисмиллахиррахманиррахим. 40 минутка 40 минутта әзер 1 булыр. сәгатьтә ярый. Без Ну, моны безнең вакытыбыз азрак дуслар, без бераз 40 минут җитә инде 200 градус булса. әзер пешерибез. Без тотынабыз шул арада салатка. Менә салаты да килеп җиткән ди. Лүция. Синең хәзер инде эшләрең калды. Мин хәзер Син буларны соңнан ашка салачаксыңмы шул? шупага салачакмын, тавыкны алып. Тавык пешеп чыккан. Кызлар, әйдә фотография дигәннән һаман да шул әлеге дә баягы ярар Инстаграмны да читкә куеп торыйк. Но мин беләм менә Айгөл бик фотога төшергә ярата ул. Бик нык фотога төшергә ярата. Ул турыда инде быелны бик күп гаугалар да булды. Кадр Син дә диңгездән беләсең ял ди. иткән җиреннән фотолар чыгарып. Эй Алла. Мин электрон газетлар күзәтеп барам бит. Эй Алла. Әбиләр, Тагын шул мәсьәләне күтәрәбез абыйлар, әбиләр, мәсәлән әйттәрме? Ой, кызым, Эй, не эшләп Аллам. андый фотолар? Мен кирәкме андый фотолар чыгару сиңа? Булат, ана инде Иҗатыбыз белән кызыксына кешелек бик күп шәйнәделәр. шәйнәделәр. Уйлыйм, ул теманы ябырга вакыт. Кирәкме, Кузгатып юкмы, тормыш. шәхсән кеше үзе өчен үзе Билгели. билгели. Ярар, икенчесе. Һәм мин ул фотоны үземнең шәхсән битемдә урнаштырдым. Минем Инстаграмда һәм Фейсбукта шикләнгән дусларым. белгән Инде кешеләр генә. кемдер инде файдаланып ул фотоны башка челтәрләрдә урнашкан өчен, ансы инде аерым бер сөйләшү. Мин җаваплылык аның өчен итмәм дигән. Әйе. Үз өстемә алмыйм. Ярар, Синең белән сөйләшеп, Оныттым. оныттым фасольны тыгарга тегендә. Шыгар. Салмасам ярамыймы? Булмый. Эй, Айгә. Я дуслар, бөтен процесс шулай бара ул. Аның алайса кемнәрдер бездә әйткән булар. Менә сез алдан бөтенесеннән да беләсез ничек пешерергә алданып. Әйе. Юк. Онытыла да бездә бит. Синем дә куй. Гади кешеләр менә шулай онытабыз да. Так. Ничә, әле ул Килеш чыгарып. тыгылган гына. Әле бераз салма, әле кайнап Нәрсә тәлгән. булмаган. Әле кайнап. Әйдә исенә генә салабыз. Юк, Булат, башымны катырма, ничек кирәк шулай эшлим. Монда китте. Ярар, Лүция. Нәдә концерт артында сөйләшик. Менә быелгы концерт программагыз сезнең бергәләшеп гаилә белән дигән. Әйе. Ул инде сценарийга корылганмы анда, яисә аерым-аерым блокларыгыз бармы үзегезне җырлый торган? Инде махсус дуэтлар, бәлки яңа дуэтлар яздыргансыздыр. Әйе, яңа дуэт менә Без бәхетле гаилә дигән, бәлкем квартеттер берәр нинди. менә элеккеге җыр бар бит инде. Иркәң буласым килә, Әйе, бар. иркәң буласым килә дигән җырны җырлыйбыз Рөстәм белән. Безгә шундый туры килә икән ул, без җырлап карадык да. Бик ошады ул безгә һәм шул. Рөстәм абый да инде. Әйе. Бик зак күндерәсе булмадымы? Юк. Аннары яңа дуэтларыбыз да бар. Иске дуэтларыбыз да бар. Аллага шөкер, сүзләрен генә өйрәнеп беттек. Шул сөйләгән арада әйтеп китим инде, без дөгенне фасоль белән бутадык. Һәм инде ниһаять тавыкларыбызны яңадан Ай, өзеп, Безнең тәмле көрәш тарихында беренче тапкыр итеп тыккан ризыкны кире алып. Гадәттә беләсезме, бөтен кешеләр, "Эй, онытылды, ярар, онытылды" дип менә кул селтәр. Юк. Айгөл бар Иван ди түгел. Юк, ул сөлтис түгел, что син аның бөтен ни шунда бит Син тәмле. кызыгы бөтен тәме.
Все, хәзер инде Аллага Точно anlatmadın mı? Точно Belki anlatmadım. sır salası vardı. Yok. Belki pomidor, ayda kabiste salayım. Yok bular. Все, bismillahirrahmanirrahim. Tık. Tegisinde de bismillah ayıp geldi millet. Eydi. Bismillahirrahmanirrahim. Her vakit aytırga керек. Ay. Все, Аллага шүкір болды bu. Хәзер инде салатка. Senin de bir nasıl pişiresin bulaşak mı dukofkada? Yok, dуховкада. Мен бүгін духовка керекми. Yok mu? Harika. Kızlar siz biteli bizim bile yana kuhnada mana bu yanartılgan. Әйе, мен иктибар иттем килеп күрүгө. Бик матур, субханалла. Ну, сиз инде һәр вакыт бизи алдыгыз. Bizi degenden ne böyle koyasın şunday motor işlemeler var. Yani motor işlemeler alarını barısında bizge Indigo kompaniyası kilip urnaştırdı. Indigo kompaniyası kuhne için sıfatlı original fartuklar, elma taktalar. Indigo kompaniyasına bizning cheksiz rahmatlarimizni bildiramiz. Pek motorlab jiberdik kuhnemizni. Endi haligi mina degan motor kuhne bilan bizda Center Mobilit'te minitde. Sıfatlı mobilning bütün assortimenti qulay bayaga jurnalistlar urama 56-yurtda. Kelegiz, olamiz, yegizga olib qaytag'iz, o'rnashtirig'iz. Center Mobil ekibine zo'r rahmat. Zo'r rahmat. Qizlar, meni ko'rib turamiz, siz salatga kirishdingiz. Salatga kirishgan orada TMTV kanalında reklama qiladi. Dostlar, TMTV telekanalında Tamli Crash qizg'andan qizan, bizning qizlar, yıldızlar, bunda o't shiralar bilasizmi? Burran shiralar, o't chiqaralar. Bütün narsa qaynayib, bütün narsa pisha. Oygul, sen vaqt hozir mana narsaga tutindan Мен салатка тотындым. Аның өчен бүтән ризык менә сезнең алдыгызда. Ләкин Bu yeşil seri salat bulanmamışa. Әйе, бу салават күпере дигән салат булачак. Һәм бик витаминнарга бай, бик туклыклы, файдалы. Без шәхсән безнең гаиләдә бу салат Birinci orunda tara. беренче урында түгел, но Популярлык һәм популярлык һәм бик яраталар барысы да һәм аша бетерәләр шундук. Bir kaşanda bir kelimede kalganı yok. Шуңа күрә алдан менә без аның өчен хәзер бәрәңгене кыздырабыз. Бәрәңгене саломка итеп турыйбыз. Anlaşıldı. Lütfiye'nin de bir karap duram şundu yok. Yeşil şeyler kebek mene. Ol da karay. Ol da kişir salgan. О, монда. Шигендер. Subhanallah. Kıyar. Бу бик тәмле һәм бик файдалы. Soğan. Sinike nersesi bilen ayarlaşak. Aygırlıkından. Sinde berenge bulmayın. Ие, менде бәрәңге yok. Sinde berenge yok. Ha, pomidor var. Ит юк анда, наверное. Ие, помидор булачак mı ит satında? yok. Юк, помидор юк. помидор var? Ит юк. Ит yok. Sen bir tane ipte salasın değil mi? Әйе, ит теле булачак. Şimdi ipte bulaşak iken bir tane. Şimdi hem avokado sizin şey mi? Ие, авокадо булачак. Ие. Ya. Kızlar, men sizga bir neqadar bilasizmi, bu crash bo'lgach, hozir bu sizlardan bir neqadar sinovlarni hozirlab qo'ydim. Men sizga hozir har biringizga biror to'g'ri qoliq maqol aytaman. Bu maqol albatta endi osh bilan, siy bilan beyli bo'larga tegish, beyli bo'lachaqdir sizlarga. Siz mendan boshqa sizga davomi. Masalan, Oygul, siylamaga siying bo'lmasaymi? Siypamaga devam etib turadi. Agar da kishi siylarga endi siying bo'lmasa, siypamaga, to'ysa siypalarga bo'lar. Desang bo'larga tegish. Кишең булырга тиеш, ярың булырга тиеш. Yo'q, bular turli variant qilib qo'yadi. Nega variant qilishadi? Сең булырга тиеш. Sen qonaq keldi, sening siylarga siying yo'q. Singdan siyparga tegish bit hozir. Siyparga tegish narsa bilan, siying bilan yeysa yarım bilan. Tatar xalq maqoli siypamaga tiling bo'lsin degan. Ие, дөрес, бик Shuni дөрес. qattiq ta'mli siylarga tegishsin sinanga. O Әйе. oshxonaga kerakligini oshxonada unuttirga tegish. Әйе. Ник килгәндә дә. Kelganda unuttirga tegish. Shuni qattiq totli bolli siylarga tegishsin sinanga. Шулай. Bizim de tavuk yamadan qaytib chiqdi. Qizib bo'ldi hali bu bizdan. Lütfiye, Ау. sana da maqala hazırlab qo'ydim. Әйдәле. Sen de bilasizmi, neydi variant boshqa kile? Shunda javob berasiz. Ярый. Oshaganda do'st ko'p degan. Boshqa tishsa, Дус yok. молодец. Birchida yo'q. Берсе дә юк. Берсе дә yok та була, ие. Дус Mana yok. shu. Sening human do'stlaring bormi? O'zingning mana do'stlaring. Allohga Rasam shukr. Zakirovdan qola. Рустам Закиров. Дус дип санасаң деген. Рустам Да? Закиров. Mana hozir qiz necha do'sti bo'ladi? Necha do'sti bo'larga tegish? Әлбәттә, бик күп булмый инде ул чын дуслар. Чын дусларым бар, Аллага шөкер. Ular sening Qozonda yashayarmi do'stlarim? Әйе, Казанда да бар. Үземнең туган якта да бар. Леногорске. Әйе.
туган як Леногорский. Аралашып торасызмы? Кунакларга ирешәсезме? Аллага шөкер, аралашып та торабыз. Авыр чакта да алар минем белән Шанырлы дуслар һәм күп. шатлыклы вакытларда да һәр вакыт алар минем белән. Шуның өчен рәхмәт дусларыма. Сыйлаганда да димәк, Булганнары өчен, аш булганда да, башка төштә дә алар димәк бар. Сине дусларың дип сорап торам, Лилия Улла Галиева икәнен беләбез. Гомумән, мин уйлыйм кешенең тормышында дуслар күп була алмый. Һәрбер кешенең. Ләкин шанычлы дуслар, алар санаулы гына. Һәм Аллага шөкер, минем андый дуслар бар. Һәм андый дуслар бармы юкмы икәнлеген бары тик еллар аша сынап кына була. Аңлыйсың. Аңлыйсың, һәм инде менә еллар аша бер нигә дә карамастан, бер телем икмәкне икегә бүлеп, чөнки Лилиягә килсәк инде, без икебез дә иҗат кешеләре, ләкин без инде икебезне дә төрле яктан сынап карадык, чөнки гастрольдә үзегез беләсез. Бергә яшибез, бергә ашыйбыз, акчаны бергә бүләбез, һәрбер тингә хәтле. Шуңа күрә ул бит әйтәләр инде, хатын-кызның дуслыгын ир кеше һәм акча боза ала. Аллага шөкер, ирләребез безнең һәрберебезнеке аерым. Акчаны инде без Һәрберебезнеке дә уңган дигән. Уңган, Аллага шөкер. Икебез дә бәхетле хатын-кызлар дип әйтер идем. Аллага шөкер. Ходай Тәгалә, Аллаһ Тәгалә үсенә күрмәсен. Инде акча ягыннан безнең бер кайчан да бер нинди ызгыш талаш булганы юк иде. Без һәрбер тиенне урталайга бүлеп, һәрбер икмәкне урталайга бүлеп яшәдек, эшләдек һәм шулай киләчәктә дә булсын. Амин. Икенче бирем табышмаклар. Бу балалар бакчасында балаларга бирелә торган табышмаклар. Барысы да яшелчәләр хакында алдан әйтеп куям. Монда тизлеккә генә, яме? Тизлеккә генә сул табышмакларны хәтта беләсез, кайсыгыз тизрәк җавап бирә. Китәгә бер исәп. Җир астында җиз бүкән, ул ни икән? Бәрәңге. Молодец, Берналь. Молодец. Тиз. Утыра бер ак шүлмәк, өстенә кигән ес күлмәк. Шалкан. Шалкан. Кәбестә. Кәбестәде. Әйтте менә. Кәбестәде. Виктор Ишкур әйтәсең Лүция. Кәбестәдегез. Шалкан кигән кәбестә. Лүция дөрес. Бер-бер. Бергә бер. Түгәрәк кенә кызыл йорт, ише тулы корт. Помидор. Молодец. Икегә бер. Икегә бер Лүция алга чыга. Ярар, Булат, мин кош түгел. Әйдәгез, әйдә. Айгел, җыйлабыз. Ул җир астына төшкән, кып-кызыл булып пешкән, ашка төс һәм тәм бирә, аны кем белер? Кызыл шигендер. Молодец, кызыл шигендер. Шул шигендерне турыйсың бит инде. Ярар инде. Ашка тәм дә бирә. Мин бик ач. Төс тә бирә. Ач булганда минем башым эшләми. Уявыз. Ничек башны эшләтмичә генә пешерәсең син? Ирләр кебек. Ай, мин сине тавыкны сүндердем, яме? Ярап. Юк, әле. Синең тавыгың пешә әле. Әйдә, соңгысы. Келәте бар малы юк, баласының саны юк. Келәте бар малы юк, Тыква. баласының Кабак. Молодец. Таинды. Әфәрин. Аның балалары әле кечерәк тегеме. Мин бит. Табышмаклар булганы юк только. Табышмак укыган юкмы? Юк. Балалар Яхшы үзләре язган бит безнең әзерләйләр. халык. Булар халык. Табышмакларын дип әйтик, яшелчәләр турында, гомумән ризык турында. Үзегез бакчада бер нәрсә үстердегезме? Менә бәрәңгедән кала. Сез без бәрәңге осталары икән. Аны инде рәсем белән Кишер, кызыл шигендер. Нәрсә, баллы борыш. Тагын нәрсә, теге эши борыш та бар. Тагын нәрсәләр. Кәбестә. Мин ике шалымда да Урдалда да икесен бергә кушып әйтсәм ярыймы? Ике якка да өлгерәсе әле кайт. Ну, безнең якка бик алай күп булмый инде теге. Сирәгрәк, әни. Бинагор сираграк. Яраграк. Шалымда да бөтенесе бар. Аллага шөкер. Әле оңыр җыелып беттемесме бөтенесе? Бакчалар инде Аллага казылдымы? шөкер инде. Әле әниләр быел виноград та үстерделәр. Гомер булмаганны. Менә сиңа вә. Сливалар быел бик җәйсе килгәнгәме? Слива менә әйбәт булды. Слива да әйбәт булды. Слива быелны күп кешеләр мактанды. Сливалар белән, ул грушалар белән, ул алмалар. Кавын карбызда булды бит әле. Карбызы, правда, ограк булды тегене түгел, кавыны бик тәмле хуш исле. Лүция, сез нәрсәгә пешермисез? Нәрсәгә үстермисез? Быел гына ул башка елларны нитмие менә теге. Быел җәйсе булганга, шуңа. Дуслар, бездә бөтен нәрсә өлгерә. Җәй генә булмый. Я, инде мәкаләләр белән дә табышмаклар белән дә аңлашылды барысы да.
Инде күшик хәзер истәлебездә, кухнябызда ашуда булган Алыйк. крәшебезгә дә итнабыз. Үзем алам. Әйдә, үзем алам, үзем ярдәм итәм сиңа. Ит безнең Ит ниһаять. безнең ул саатка кирәк булачак бит. Да. Мин күреп торам, син анда барысында бик матур турап тезеп куйгансың. Хәзер бераз суынсын. Сонсыңмы ул? Ах, айна. Шулпасы да инде дуслар, сез телис икән, токмачлаш пирәсез. Үзегез телис икән, борчаклы аш. Люциянең ашы. Бәрәңгене кыздырдык. Күрәсеңме? Айрым салып куябыз шулай. Айрым. Һәрбер ингредиентны без айрым салып куябыз. Шуңа күрә ул салават күпере дип атала. Монда бөтен төсләр һәм бер буш урынны хәзер ит өчен калдырдык. Бу ит урынына монда сез дуслар куллана аласыз сыер итендә, шулай бит. Шулай. Кем нинди итне ярата? Күркә итендә, кем нинди итне ярата, беләмез. Ат ите булса да, гомумән кемдер анда гомумән ит пешереп тормый, азылык кына куя, колбаса куялар шулай. Була андыйлар да пешереп. Белмим. Син алай эшләмисең? Мин алай ясап караган. Ну, һәркемнең үз рецепты дитә. Айгынныкы шундый рецепт. Люция, синең ашаган нәрсә эшлисең калды инде. Ит пешсә, итне алабыз да шулпага шушы Бу массаны массаны салабыз. Бетте. Салабыз һәм петрушка салабыз. Әзер. Я кызлар, инде эш бетте бит сезнең. Эш беткәндә җырларга да ярый дигән татар халык мәкале бар. Айгөл, елмай әле бераз гына. Ничә бик җиддиләр. Син гөлминнән бүген башлыйсың. Әле Люциядән башла, әле бу юлла. Әйдә, Люция. Әйдә, баш сәлем. Люция эше бетте. Эше бетмәде. Калдыр. Айгөл белән булмады. Баш пешереп, синең ашыңны пешерәбез. Ишибез. Менә концертында булачак. Күңелеңә бер дә бит якын, бит тә берәр якын бер җыр башкарасың безгә хәзер. Әллә нигә сине яраттым да инде җырламыйбыз бүген? Бәлкем күңеллерәк берәр җыр. Менә шулай каушата ул име? Күңеллерәк. Шуның өчен кирәк бит инде. Каушата эшләр өчен. Стресс инде Менә атмосферасында. туган як теге ерак булгачны синдә инде була. Ерак булгач бик сагындыра. Сагындыра. Иде. Шуңа җырлый торган җырларны, туган якны сагынып җырлый торган җырларны бик нык яратам һәм бик яратып башкарам. Әйдә. Шул туган як. Туган ягым Лениногорскига багышлап, Әйе. Лениногорский урдалы авылы. сагындым сине урдалы дигән җыр. Әйдә. Үз ягыма кайтсам, җиргә ятып, тыңлар идем үлән үскәнен, тыңлар идем шалгы тавышларын, кичке жылы җилләр искәнен, тыңлар идем шалгы тавышларын, кичке жылы җилләр искәнен. Ай, рәхмәт. Рәхмәт. Синең бу җырың белән мин дә Гәрҗе районы Ишубай авылы болыннарына кайтып килдем. Бик матур. Булга чалгылар тотып, рәхмәт. Яшьлекләр искән. Белән кая барабыз. Чалгы тотыйм, кулыма салыйм. Алдагы җырны. Баян алыйммы, гармун алыйммы? Мин дә инде Люциягә кушылып, шул ук стильдә, ләкин әлегә җырланачак җыр юкка гына җырламыйм. Әйтеп китәсем килә тагы бер яңалыкны. Булат минем тормышта. Алла теләсә, бу берегезгә дә инде сер түгел, минем әтием. Шулай Татарстанның атказан артисты Шамил Бариев 25 ел дәверендә Камал театрында атаклы артист булып эшләде. Һәм инде безнең гаиләдә бүгенге көнгә хәтле әтинең әни белән йөрешкән чакта, яшь вакытта, әти ул вакытта Питерда укыды. Һәм инде Ленинградта әнигә язган хатлары сакланды. Бүгенге көнгә хәтле ул хатлар миндә бик саклап кына бик күп хатлар ул. Һәм инде бүгенге көндә Алла кушып, Алла теләсә, ул хатларны мин китап чыгару өстендә, китап рәвешендә чыгару өстендә эшли башладым. Һәм инде Алла боерса, яңа елга хәтле бу китап дөнья күрер дип ышанасы килә. Һәм инде анда хатлар гына түгел, әти-әнинең тарихы, ничек танышканнарын һәм гомумән әти турында да мәгълүмат булачак.
һәм ул китапның исеме тапшырылган хатлар булачак. Һәм әлбәттә инде бу китапның презентациясе дә булачак. Алла теләсә. Һәм шуңа күрә сез белгәнегезчә әти ул бик матур җырлыйдыр иде. Шуңа күрә менә нәкъ әле генә башкарган лицея җырны да әти шулай ук башкарадыр үз ягыма кайтсам. Һәм шулай ук менә әти башкарган репертуардан шулай ук бер җырны башкарасым килә. Нәйдә әле? Ул инде син онытма җирдә мин барын дип атала. Кыр казлары җырлап, кыр казлары елап, коңгылдашып оча көз җиткәч. Кыр казлары җырлап, кыр казлары елап, коңгылдашып оча көз җиткәч. Йөрәк әрнеп кала, йөрәк сыкрап кала, кыр казлары кебек син киткәч. Йөрәк әрнеп тибә, йөрәк сыкрап кала, кыр казлары кебек син киткәч. Молодец, Айгүл. Айгүл, рәхмәт. Менә шундый лирик момент булып алды. Һәм инде безнең салат әзер дә булды. Әйе, лирикадан күңелле салатына күшик, тәмле салатына күшик. Салатлар инде әзер бөтен ризыклар диярлек пешеп чыкты. Инде ярдәм итте безнең кызларыбызга бүген пешерергә, кыздырырга, әле һаман да ярдәм итә, күрәсезме менә. Безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә, Рәсәйдә җитештерелә. Һәм дуслар, Кукмара мәрмәре стекле инновацион савыт-сабалар тәкъдим итә. Мондый югары технологик өслек сезнең савыт-сабагызның тышкы кыяфәтен бизәп, аны чистартны җиңелләштерә һәм сезгә тагы да шәбрәк, тәмлерәк уеннар, шедеврлар ясарга, пешерергә, әзерләргә ярдәм итә. Кукмара металл заводына зур рәхмәтләребезне белгертәбез. Шул дуслар, безнең аш-су бүлмәсен бизәүдә зур көч куйдылар Индиго компаниясы. Чөнки әлеге матур эшләнмәләрне Индиго компаниясы килеп урнаштырды. Индиго компаниясы кухня өчен сыйфатлы, оригиналь фартуклар һәм элмә такталар. Аларга да чиксез рәхмәтләребезне белгертәбез. Ә инде тулаем әлеге менә дигән матур кухня белән безне Центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә Журналистлар урамы 56-нчы йортта. Центр мебели кибетенә чиксез рәхмәтләрне әйтәбез. Һәм барлык спонсорларга да рәхмәтләр әйтеп, кызлар сезгә күчәбез. Әйдәгез, инде аңлатыгыз. Нәрсә эшесе калды? Вакыт тар. Вакыт бетте диярбез. Тавыкны алабыз да, Әйе. шупасына шушы Бу массаны шунда узатабыз. кыздырган фасольны, кабачки һәм яшелчәләрне салабыз. Аны пешерергә кирәкме әле? Аны кайнатып чыгарабыз һәм петрушка салып, өстәлгә чыгарабыз лайын. Булды. Әйе. Салатым? Салат әзер. Ой, салаты шундый. Кушайсыз салат. Монда нәрсә генә? Ну, син шапта винегрет ашаган, беләсеңме? Винегрет ашаган, но винегрет түгел, Винегрет түгел. бәрәңге дә юк анда. Анда майда юк, анда каймак кына. Каймак кына? Һәм свежий бөтенсе. Яшел брыч та хәтта ки бар. Бу Әйе. нәрсә? Бусы йогурт, Йогурт белән. натуральный йогурт, хәзер менә ни белән? Грейпфрут белән. Монда безнең десерт. Десерт әзрәк. Мин Салып десерт әзерләмим, чөнки мин үзем Мин үзем десерт гел алам. мин үзем гел итле ризыкларны гына яратам. Шәйне дә. Үзем хатын кыз булсам. Шәйгә дә ит салып шәй эчәсем әле. Әйе, шәйне дә Итле шәйгә малып. итле ризык белән шәй эчәм. Шмак белән яки пәрәмәч белән. Менә шундый. Бик күп ит зыянлы диләр бит. Юк. Вегетарианнар. Юк, мин бит хайван, мин бит арыслан язлыгында. Мин дә Хайван арыслан ди. ди. Шуңа күрә. Хайван димә. Мин дә арыслан ди. Шулаймы? Менә без икебез арасынан хәзер сине монда басып бетерәбез бу. Арысланнар балык ашамый. Так что син безгә каршы дәшмә. Мин шумдым. Кастрюлялар дуслар. Я кызлар, ризыкларыгыз пеште. Әйдәгез аларны хәзер матур итеп бизәп куябыз да, сезне башка бүлмәгә озатабыз да, белгечебезне чакырабыз да, ул үзенең бәясен әйтә дә, аны кире озатабыз да, кире чакырабыз да сезне. Инде сезгә аның әйткән сүзләрен ирештерәм дә, кайтарып та җибәрәм ди. Иштеришмешә генә кайтып китәбез. Юк, әле кайтырга иртәрәк, тәмле керештә реклама. Дуслар, дегустация вакытыбызда килеп җитте. Инде кызлар сабыр гына башка бүлмәдә алар пешергән ризыкларга дегустация саны көтәр. Ә дегустатор ролендә бүген белгечебез бренд-шеф Динар Мингазов. Динар, сәлам. Сәлам Булат. Ярый, Аллага шөкер. Күптән күренгәнең юк бездә.
Aytma. Ya, nechta kishilar? Yarı Allah'a. Hamon pishirasizmi? Hamon pishiramiz. Молодцы. Ishlar bora. Borami? Borsin birok. Endi buni bizni bugun ko'rib turasiz, qizlar azirladi bunday rizqlarni, bunday rizqlarni o'sha yigitlar dik buldur olmaylar, shu motor etib dikdagi asta bo'lsa ham qizlar azirladi, haliga ismini aytmay o'tiram. Sen hozir rizqlarni olib borasan da o'zingning fikrini aytasan. Qadar toza yetami, yo'qmi? Bu qizni bunda qaramaydi, ish rizq deb u boshlab tovuqni shu qadar pishirdi, shunga ko'ra uning itini olib, endi to'rab qo'ydi ayirib. Salati ham mana bu indir desertga. Boshdan siram boshlaymiz. Osh oshab qara. Salatdan to'g'rilmi? Osh suvini Osh nechikdir Meksika oshina o'xshagan birozgina deb aytaylikmi? O'xshagan endi. Endi meksikanskiy. Meksika oshi. Kibigrak. Nechik? O'xshardi? Men boshdan oshab qarim. Ha, borasizmi? Ayyo. Dinar boshiste sen salatni qo'shib bilan oshlaysanmi? Sen ichkaridan azoblanib turmasan? Молодец. Haybat. Sen meni qo'rqitasan, sening tega bir narsa dashmau meni qo'rqita. Qo'rqma bular. O'sharliqmi? Men o'sharlik. Men narsaga qo'yib qaramagan, narsaga o'xshamagan. Nega harbisini aytib chiqarmasa? Boshqa Menimcha osh qo'yi bo'ldi. bu aybatmisan u? Aybat. Qo'yi bo'ldi. Like qo'yamiz. Yarar, osh qalay. Yashilchalar pishganmi? Pishib turna. Yerini aytgan. Yerini aytgan. Yaxshi. Ya, Dinar salat turida narsa aytarsan? Men qo'yma ko'rina smenka may solar edi. Bu salatga. Bu salatga smenka may solar edi. Desert bo'yicha bunda greyfrut горчица tayyorlar. Aha. Greyfrut kerak deb o'ylayman. O'z bitafisunda bor edi bunda. Yarar, sening fikring yarar. Ketdik. Ega ikkinchi qatnashuvchining rizqlarini qo'yib qarayq, onasini chog'ishtirib aytirsang-a? Ya. Tak. İkinci qatnashuvchimizning salati Salovat ko'piri. Bu endi big populyar salat. U o'zining oilasida big yaratib ekan bu salatni. Ilishlari big zo'r, harbisini ayrim qilib qo'ygan. Bunda yashilchalar shulay pishgan it. Ularning borasida bulg'atdi-da. Beranga qizdirib soldi hali. Ko'rasan. Hamma salat hazır. Oshab qara. Yor albatta. Qop qara. Oshab qara, qop qara. Borib yetganmi ekan? Dinar bir şey garşit etmeyeyim ekan. Bunday yeşil burchak bilan bek motor bezalish. Apetitli ko'rinadi o'zi ta'mida. Ta'mida. Apetitli ta'mida. Demak, bunda birinchi baylanarda o'rin yo'q. Yerini aytgan. Shumi sana? Shu men deyapman. Sen bayt ustoz sar ishga olayım bu texnologni. Texnologni olar edi. Bunda riz bilan burchak pishgan. Yashil burchak pishgan. Bu bilasizmi, bu digini boshda qizdirdi, so'm bilan kishirni, sarımsaqni birga qizdirdi, digi soldi-da, digini yuvib qana soldi. Bir sovutqa bilan bunday tabaga deb aytganda bizmi? Tabaga solib, digi qo'yib ostidan mana üstüne tovuqni, shu tovuq kesaklarini qo'yib, suv solib, duxovkada barisida pishirdi. Qopqara itida pishib chiqqanmi? Bular duxovkada pishgan rizqlar. Sen o'ylama qo'yadir. Litasында tuz biroz yetarli. Tak. Lekin meni Digi ishlagandagi ortiq pishgan. ortiq pishganmi? Ertaroq soldirasiz qolgan. Suv ko'p solgansiz. Neyse, so'ng ko'p soldikmi ekan endi? Ortiq pishganmi? Bu menga shu ortiq pishsa. Esma, men yumshoq digi yaratam. Tak, aytadilar, o'rtaga bosib sen bilan nima? Endi o'rtaga bosib, bir plita yag'ida, men bir plita yag'ida. Ya, bunda hozirgi baraban qoldi. Sening verdikt, sening natija. Qaysi qatnashuvchimiz birinchi o'rin oldi, yeysa ikkisida birinchi o'rinda bo'lim, ikkisida tegizmanda, nindir parametrlar bo'yicha, nindir kimchiliklar, balkim bordir, yo'qmi, balkim ustunliklar.
Мен башым қатымда аш да тәмлі, дегенде салат да тәмлі. Білмеймін, ikisine de birinci орын берем. Мында аш қабыла, мында салат қабыла. Әйе, Мында бір плюс, мында бір плюс, мында бір минус, мында бір минус, еме? Таптың. таптым. Һәм өлшеу тигізлершті шылай ма? Дәрес, İkisi de birinci орын, birinci орын. ikisi de жеңуші. Молодцы. Құтты мен сіздің қыздар. Қазір өздерін айтыр, мында біздің жыршы Айгүл Баревиді, мында Алексея Мусина. Олар бик сүйініші. Яғни біз Динарға қабаттан рахметлерімізді айтамыз. Бүгін келгенің үшін, өзіңнің фикірлерін айтқаның үшін. Енді есіңізге түсіремін, біздің бүгін білгіш ролінде, дегустатор ролінде бренд-шеф Динар Менғазов еді. Динар, зор рахмет. Тапшырып тағын кетіп қаламыз, уңышлар сема. Ярар, сізге де рахмет тағын. Пішірген аштарын Сау тәмлі шақырам. болсын, еме? Кетіп қаламыз. Шақырабыз қыздарымызына. Қыздар, сіз бұл мағында білгеш кіріп, мұнда сіздің ризықтарыны қабып, қарап, дегустация ясап, өзінің фикірлерін айтты. Әйтейін бі? Алла тапшырып әйтейін әйді. Біз риза бітінсіне. Люция, сенің ашыңды қабып қарады да. Әбет аш болған дейді. Қойы аш дебетін ішілшелері жеріне жетіп пішкен дейді. Мұнда бишлі белгесі. Ашыңа тілпіштегерлі белегінде орын қалдырмады. Так. Салат. Салатны ашып қарады мендер біраз әшкілтімкен бар дей. Мен әшметен орнына мұнда шешметен салдым аңды. Әшметен орнына сыйық май салар едім де. Сыйық май салар едім де, ол яқшырақ болар е. Көбірек һәм нәседір мә бұрышы мүсіндір әшкілтімтен беріп қара дейді. Әйтті де. Қауып қарады мен сен десертында. Десертта, мен өзім қауып қарам десертін еме. Мен қалса апельсин көбірек ярыр еді. Біздің апельсин жоқ епті бүгін еме? Грейпфрут. Бар еме? Біздің грейпфрут дейістелді. Шоға нәсерен бар енді omында. Ансы көңіліңе ауыр алма. Ансы сенен бонус қына еді бейт. Шылай бейт? Кетті қазір мұнда бейт әлі мұнда қабіріншілік ұрын үшін күрәш бара. Келді, салатыны қойып қарады. Ой, шынды тоқлақлаш шынды тәмлі салат де. Но? Яратты салатыны? Яратты да, яратты. Сен тілі айтесің, как будто но бір не бар деп кімік. Но? Но? Ешті белгесі дейді. Но? Но мұсында. Но дегеде. Әйттен бит деге, да. Дегеден әсәдір тапты енді, міне дегесі артық Екі тапқыр шыққан, екі тапқыр кірген деп солай болайын. Вот айтасың еді. Нәқ шының аның ашасы түгіл еді бет. Серін ашасы түгіл, Айгүл өзі айтты. Біраз алып тағын барасы істер. Yok, çünkü biz fasulini salırgandık başında. No, anı aşağısı түгіл. Dıgı pişsin için mene kaplap koyduk. Dыңма, біттен ярамайды. Ярамай шырға. Шоңа көре шылай болды ол. Ну, ярар енді. Шуңа күрә. Йо, абылай итеп пішкен де бітіс бұрыш орында, бітіністі орында. Қарап тұрды да, мұнда біраз тігі минус салат әзгіне, мұнда минус әзгіне деге. Шуңа күрә қыздар икісі бірінші орында дей. О, бекей, талғаш. Икісі де жеңуші, мен мұнда айырып, мұнда істер, мұнда істер деп ете алмай білді. Рахмет. Қыздар, мен екісінде құттым, молодцы. Келуіңізге, бек қызықлы рецептлар көрсеттіңіз, шода мен амына бек қызықлы рецептлар, ұшады рецептлар. Айгел. Тапшырыбыздың спонсоры Көкмара Металл Сауытсыба заводы Ашық акционерлік жамғайтынан әліге есеткеш мәрмәр ісіліклі брендлы таба сенекі. Мен рахмет. Тәхеттеніп қыздар. Бик кереклі әйбір бұл. Бұл бик кереклі, бик шәп әйбір бұл. Бик шәп. Әм шунды yok таба. Әлетсе сеңа да бар. Көкмара сәуді маркасы. Уақыт білен сұралған Сауытсыба. Сенекі. Рахмет өзіңізге. Тамашашыларға тілектілеріңіз болса, экран сізнікі. Ең мұхимі, міне бүгінгі тапшыруда кебік, һәр вақыт дуслық жеңсін еді. Амин. Мен де хөрмәтле тамашачыларға исәнлек, саулык, гаилә бәхете телим һәм концертларыбызда көтеп калам. Зур рахмет. Қыздар, уңышлар сезге, ижади уңышлар, гаилә бәхете теләп калам. Матур яшәгез, матур эшләгез, матур җырлагыз шулай. Матур иҗатыгыз белән сөйләп торабыз халыкны. Инде безгә дә шәкилеп матур рецептлар, тәмле рецептлар белән безне дә шаккатырып торабыз. Дуслар, тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне TMTV каналыннан атна сайын күзәтеп барыйк. Сау булыгыз.